Мин табыздым җырда ялкын итеп, йөрәгем һәм антым кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Хәерле көн, дуслар! Бүген без шигырь илһам чишмәсе әгъзаләре һәм килгән кунаклар белән бергәләп Герой шагыйрь Советлар Союзы герое, Ленин премиясе лауреаты Муса Җәлилнең тууына 115 еллыгына багышланган утырыш кичәгә җыелдык. Кышкы салкын көннәрнең берсендә 1906 елның 15 февралендә иксез-чиксез Оренбург авылының Мустафа исемле татар авылында Мустафа абый белән Рәхимә апа гаиләсендә 6нчы бала булып Муса дөньяга килә. Ул бик хәрәкәтчән, эш сөйчән бала булып үсеп килә. Хәер, биографиясын сөйләү өчен сүзне әйдәгез әле Гүзәл Рәхимовага бирик. Муса Җәлил 1906 елда Оренбург өлкәсе Мустафа авылында туа. Ул кече яшьтән үк зирәк һәм хыялга бай бала була. Күп укый, һәр нәрсәне белергә тырыша. Оста итеп мандолинда уйнарга өйрәнә, рәсем ясарга ярата. Муса Оренбургдагы Хөсәйния мәдрәсәсендә укый. Җәйне туган авылында үткәрә. Табигать матурлыгы аның күңелен үзенә тарта. Соңыннан ул бу күзәтүләрне рәсем итеп төшерә. Муса 10-11 яшьләрендә шигырьләр язып карый. Ләкин алар югала. Матбугатта иң беренче булып 13 яшендә язылган шигырьләре басыла. 1922 елда ул Казанга килә һәм 1923-1925 елларда Казан педагогия институтының раб фагында укый. 1925 елда Җәлилнең «Барабыз» исемле беренче китабы чыга һәм чираттагы «Иптәшкә» дигән шигырь җыентыгы аның шагыйрь булып җитлегеп килүен тагын бер тапкыр раслый. Ул 1931 елда Мәскәү университетының әдәбият бүлеген тәмамлый. Мәскәүдә чыгучы Коммунист газетында әдәбият һәм сәнгать бүлеге алып бара. Редакция эшләре белән Урал һәм Сарытау өлкәсендә иҗади сәфәрләргә чыга. 1933 елның җәендә Дергачи районында Татар газетасы оештыра. 1939 елда Җәлил Татарстан Язучылар берлегенең җитәкчесе итеп сайлана. Сугышка хәтәрге елларында шагыйрь бик күп шигырьләр, җырлар, хат ташучы поэмасы, Алтын чәч, Илдар исемле опера либреттолары яза. Бөек Ватан сугышы башлану белән ул үзен фронтка җибәрүләрен сорый. Аның үтенече канәгатьләндерелә. Ләкин 1942 елда елның җәендә Волхов фронтында дошман чолганышында калып, авыр яраланган хәлдә фашистлар кулына әсирлеккә эләгә. Әнә шулай аның лагерь тормышы башлана. Шагыйрь әсирлектә дә көрәшне туктатмый, яшерен оешмага керә. Аның җитәкчелеге берсе була. Бик күп әсирләр белән лагерьдан качу һәм партизаннарга барып кушылу ниятен тормышка ашыруга уйлый. Бер хыянатчы аларның серләрен фашистларга хәбәр итә. Шуннан соң Җәлилне һәм аның иптәшләрен Берлиндагы Моабит төрмәсенә ябалар. Шагыйрь анда да туган иленә тугрылы булып кала. Искиткеч рухи ныклы күрсәтә. Үлем җәзасы көтеп торганда да туган иленә, халкына тирән мәхәббәт белән сугарылган фашистларга көчле нәфрәтен белдергән шигырьләрен язып, аларны үзе ясаган кечкенә генә дәфтәренә теркәтеп бара. Җәлилнең әсирлектә язган шигырьләре бөтен дөнья билгеле. Татарстанга аның 2 дәфтәре кайтты. Аларның бөтен дөнья Моабит дәфтәрләре дигән исем белән беләләр. Беренче дәфтәре Муса Җәлилнең 60 шигыре теркәлгән һәм дәфтәренең соңгы битендә васият язылган. Моны язды татарның билгеле шагыйре Муса Җәлил. 1942 елны сугышка килде һәм әсиргә төште. Әсирлектә күп газаплар чигеп, сәяси яшерен оешмага катнашуда гаепләнеп кулга алынды, төрмәгә ябылды. Бәлкем аны үлем җәзасына хөкем итәрләр. Ул үләр. Аның әсирлектә һәм тоткынлыкта язган 115 шигыре бар. Ул шулар өчен кайгыра. Шуның өчен 115нең 60-ын гына булса да күчереп калдырырга тырышты. Әгәр бу китап кулыңа төшсә, акка күчер, сакла һәм сугыштан соң Казанга хәбәр итеп, үлгән шагыйрьләрнең шигырьләре итеп дөньяга чыгар. Минем васиятым шул дип Муса Җәлил шундый васият калдыра 1943 елның декабрендә.
Bu defterine 1944 yılının fevralinde Tegel türmesinde Gabbas Şaripov isimli esiri alıp çığa. Anal olanı Nigimet Terigulov degan kişiye topşıra. Hem Terigulov defterini 1946 yılını Tatarstan Yazıçıları Birliği'ne getirip bire. İkinci defterini Musa Jalil saklar için Belgiya partizanı Andrei Timirmanski'ye bergen. Әлеге намуслы кеше 1947 yılda аларны безнең илебезгә җибәрә. Җәлилнең 3нче дәфтәрдә булган дигән фикере бар, ләкин ул табылмады. Аны эзләү дәвам итә. 1944 елның 25 августында фашистлар Муса Җәлилне һәм аның көрәштәшләрен җәзалыйлар. Җәлилчеләр соңгы сәгатьләрендә дөнья белән кулларына мөселманнарның изге китабын Коръән тотып хушлашалар. Шагыйрьне үтерсәләр дә фашистлар аның ялкынлы җырларын, кече рухын юк итә алмадылар. Муса Җәлил илгә җыр булып кайтты. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палаш балтасына башны тоткан килеш языла. Аның исеме татар халкы мәңгеләштерде. Казанда Татар дәүләт опера һәм балет академия театры Муса Җәлил исемен йөртә. Башкалабыз үзәгендәге аңа һәйкәл куелды. Ул яшәгән фатирда музей ачылды. Татарстанда Җәлил исемендәге бистә бар. Муса Җәлилгә багышлап романнар, поэмалар, опера, җырлар, сынлы сәнгать әсәрләре иҗат ителде. Җәлил исемен илебез халкы горурлык белән искә ала. Һәр буын аны йөрәгендә саклый. Аның көрәше һәм эшчәнлеге күпләр өчен кыюлык һәм батырлык үрнәге.